Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Bugün biz zor günahlardan 6. zor günahını alıp getirbiz. Biz kişiler mine Allah Teala'nın hakkını ötegeç hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin indi hakkını ötegeç bizge kişiler arasından en katı hürmetke layıklı qayсысын biz bir katı hürmet etirge tiyişbiz, ol bizning ata-analarыбыз. Менә bu İslam dininde ata-anaga ihtiram etу bik zor orun alıp tора. Hem şulay aның катма каршысы, әгәр дә biz әти-әнигә инде hürmet күрсәтмибез икән, аларның инде сүзләрен тыңламыйбыз икән, аларга изгелектә буйсынмыйбыз икән, менә бу шушы Аллаһ Тәгалә хакын үтәгәннән соң, Пәйгамбер саллаллаһу хакын үтәгәннән соң, менә бу Аллаһ әти-әнинең инде хакын үтәмәсәк, менә шушы 3нче урында торган иң зур хакны үтәмәгән булабыз. Һәм менә бу әти-әнине тыңламау, әти-әнине рәнҗетү бик зур гөнаһлардан санала. Ни өчен дигәндә, чөнки кешенең bu dünyaya barlıkka kilüğünün sebepçileri ol kişinin әти-әнисе. Hem indi kişi tuğaçta indi anı nəcislərin yuып, anı ağırtqa vaxtında davalap, tün yuqların yuqlamış indi anı kiyin kiylep, yani şuшы әти-әниләр bigirək də ənisi qarı indi. Hem bigirək də əninin урыны ул üstünrәк булып тора әтинекенә караганда. Ни өчен дигәндә, чөнки инде 9 ай бала ана карнында йөри, 2 ел күкрәк сөте имә. Һәм менә шушы 2 ел вакытында да инде 2 ел гына түгел инде, һәм гомумән шушы балачак вакытында да төннәрен инде уянып, бигрәк тә аны әнисе карый. Һәм инде баланы тапканда да бик каты авырлык белән инде, бик каты авыртулар белән аны anası таба. Күрә менә бу анасының инде урыны әтисенекенә караганда да инде üstünрәк булып тора. Әмма ләкин бу күрсәтми, әтине инде кимситми, шулай әтинең дә инде урыны зур, әмма ләкин беренче чиратта әнине урыны üstünрәк булып тора инде. Һәм менә шуңа күрә аны кичкенәдән шулай бик каты яратып, бик каты борчылып тәрбияләгән күрә әти-әнинең урыны бик әһәмияткә ия. Шулай әти-әни инде үстергәч кенә, үстергән вакытта гына түгел, хәтта үстереп җиткергәч тә инде зур тормышка инде керткәч тә балаларын алар өчен инде борчыла, дуга кылып тора. Һәм инде булган вакытында инде кәсеп итеп балаларына ярдәм итмәкче була ата-аналар. Һәм бик күп аятлар бар, бик күп хадислар бар, кая Аллаһ Тәгалә әмер итә, шушы әти-әнине тыңларга, аларны рәнҗетүдән ерак торырга. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем әти-әнисе исән булып та инде ата-анасының ризалыгын ала алмый икән, әти-анасына риза булмый икән, ул җәннәткә кермәс диде. Һәм без аларны инде карап китербез, дәлилләп шушы башта аятлардан. Һәм инде аннан соң инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи хадисләреннән. Иң беренче инде Исра сүрәсенең 23-24 аятларында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Ва қада раббука алла таъбуду илля ияһу" ди. Аллаһ Тәгалә Раббың сезгә ди, аңардан башка һич кемгә дә гыйбадат кылмаска әмер итте ди. Һәм инде ва бил валидейни ихсана. Һәм нәрсә диде? Һәм ата-аналарга игелек күрсәтергә буйырды ди. Һәм шулай ук имма яблу'анна 'индака al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Һәм ди, әгәр дә ди синең яныңда ди берсе ди, яки икесе дә ди картлык яшенә җитсәләр ди, аларга уф дип тә әйтмә ди. Менә бу нәрсә дигән сүз әти-әнигә ни өчен бала уф дия башлый картайгач, картлык көнендә. Чөнки картлык көнендә ата-ана ярдәмгә мохтаҗ. Анда мәсәлән инде
үзе йөри алмаска мөмкин, үзе ашый алмый башларга мөмкин. Һәм шундый вакытта бу ата-аналар инде баласының ярдәменә мохтаҗ. Һәм баласы туеп инде арып аларга уф тиергә мөмкин. Чөнки яшь вакытта, йөгереп торган вакытта уф тимей, чөнки ул баласына ярдәм итә, файдасы бар ата-ананың. Әмма ләкин картайгач, аның файдасы тими башлагач, бала зарлана башлый, уфылдый башлый. Һәм монда Аллаһ Тәгалә әйтә, уф дип тә әйтмә ди әтиянигә, нинди генә хәлдә дә булмасын. Менә безнең ислам дине ничек тәрбияли? Уф дип тә әйтергә кушмый. Шундый авыр сүз. Чөнки бу уф туйдым дигән сүз бик авыр сүз. Һәм инде менә бу куркыныч сүзне әтияниләргә әйтү катгый тыела. Чөнки моны Аллаһ Тәгалә ачыктан-ачык Куръанда бәян кыла. Һәм нәрсәди? وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جُنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Һәм аларга кычкырмады, начар бузык сүзләр әйтмәде, ә киресенчә аларга йомшак, ягымлы сүзләр генә әйтте. Бу әдәп ислам динендә әтияниләргә начар сүз әйтмичә, бары тик йомшак, матур гына сүзләр әйтергә тиешбез без. Ни өчен? Чөнки безне алар үстерделәр, безне алар карадылар, төн йокларын йокламыйча инде безнең авырткан вакытта даваладылар, безнең киреләнгән вакытта да инде кирәкле әйберләребезне алып бирделәр, юаттылар, карадылар. Картлык көннәрендә әле соңгы пенсияләрен булса да балаларына биреп, аларга ярдәм итмәкче булалар. Әмма ләкин кызганычка каршы балалар кадерләрен белми. Үскәч балалар әтияниләрен карарга тиеш. Бүгенге көндә инде үскәчтә әле бәрбер зур балаларында әтияниләре һаман карап тора. Баланың бер дә акылына килмәй, җитәр, минем вакыт җитте, әтиянигә ярдәм итә дигән андый фикер кызганычка каршы бүгенге көндә күп яшьләребезгә әле дә килми. Һәм нәрсәди? Ата-анаңа мәрхәмәт белән түбәнчелек канатларыңны җәйди. Яни әтиянигә ачуың чыкмасындай, сабыр итеп, мәрхәмәтле булырга куша. Һәм аларга дуа кылды. Без әтияниләребезгә исән-сау булсалар да, инде үлгән булсалар да, без аларга һәр вакытта дуада булырга тиешбез. Ничек итеп? Раббирхамһума кама раббаяни сагира. Менә бу дуаны ятлап, Раббирхамһума кама раббаяни сагира. Исра сүрәсенең 23-24 аятында килә. Бу дуасы 24 аятында инде. Менә бу дуаны ятлап, без һәр вакытта Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Раббирхамһума кама раббаяни сагира. Эй Раббым, алар мине бала чагымда ничек мине тәрбияләделәр? Син дә аларга шулай итеп рәхмәтле булсаң иде дип, без дуа кылырга тиешбез инде. Нәрсә дип? Эй Раббым, алар мине ничек бала чагымда тәрбияләделәр? Һәм син дә шулай итеп аларга рәхмәтле булсаң иде дип инде без аларга дуа кылырга тиешбез. Һәм Анкабут сүрәсенең 8 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди кешеләргә ди ата-анага игелекле булырга ди васыят иттек ди. Ягъни әмер иттек ди Аллаһ Тәгалә. Һәм инде васыят иткәч, без бит инде үтәргә тиешбез әтияниләрнең әмерләрен. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, игелекле булыгыз ди, сүзләрен тыңлагыз ди. Һәм шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр алар ди Аллаһтан башка иләһкә табынырга өндәсәләр ди, ул вакытта аларга итагать итмәгез ди. Чөнки ди сезнең ди кайтачагыгыз ди миңа ди, ягъни Аллаһ Тәгаләгә кайтачакбыз без. Кабергә кирип яткач, кыямәт көндә Аллаһ каршына басып, без хисап кылыначакбыз. Кайтуыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Шуңа күрә инде Аллаһка тиңдәшлек кылуда әтиянины тыңларга ярамый. Һәм шул чакта да мин сез кылган эшләрегездән хәбәр бирермен һәм җәза да кылырмын ди. Менә бу нәрсә дигән сүз? Аллаһ Тәгалә башта әйтте, әтияниләрегезгә илекле булыгыз, кушканнарын үтәгез диде. Әмма ләкин әтияниләрегез сезгә Аллаһка тиңдәшлек кылырга өндәсәләр, аларга буйсынмагыз ди. Менә бу аяттан нинди файда чыга? Без әтиянинең сүзен тыңларга тиешбез. Әмма ләкин динебезгә каршы берәр гынахлы эш эшләргә өндиләр икән, чакыралар икән, без әтиянигә инде буйсынырга тиеш түгел. Чөнки нәрсә ди Аллаһ Тәгалә аятын дәвам итеп, сезнең кайтуыгыз миңа ди. Чөнки без Аллаһка кайтачакбыз, Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәкбез, әтияни каршында түгел.
Шуңа күрә, әгәр дә әти-әни әйтә икән, мәсәлән, әти әйтә икән, бар улым анда кибеткә барып, хәмер алып кайта ди. Без тыңларга тиеш түгелбез. Яки әти-әни тыя икән намаз укудан, кирәкми ул, сиңа намаз уку, вакытыңны әрәм итеп җирмә, без тыңларга тиеш түгел. Яки кызларыбызга әйтә икән, мөслимәләргә, син әле яшь, яулыгыңны сал, кирәкми әле ул сиңа дип. Инде кызлар инде тыңларга тиеш түгел, яулыкларында йөрергә тиеш. Яки анда, мәсәлән, бәйрәм вакытында үстең инде, син җиттең инде, әйдә, әзрәк хәмер тотсаң да була инде. Менә без сиңа рөхсәт итәбез, без бит әти-әниң синең. Менә бу вакытта шулай без буйсынырга тиеш түгел. Ни өчен Аллаһ Тәгалә тыйды? Һәм әле моңа дәлилләр бик күп. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә шулай Луқман сүрәсендә дә әйтә, 14-15 аятларда нәрсә ди? Кешегә без ата-анасына яхшылык итәргә әмер иттек ди. Менә күрәсезме, монда да бар дәлил. Яхшылык, изгелек кылырга тиеш без әти-әнигә. Чөнки ни өчен сәбәпләрен аңлата Аллаһ Тәгалә. Баланы анасы заифлек өстенә заифлек белән күтәреп йөртте. Чөнки моны аналар гына белә, без әтиләр инде, абыйлар белмибез, ничек итеп 9 ай буе нинди авырлык белән әни кеше баланы йөртә. Моны инде хатын-кызлар гына белә. Аллаһ Тәгалә инде монда сызыклап әйтә, заифлек өстенә заифлек белән күтәреп йөртте ди. Шуның өчен дә без аларга инде изгелек кылырга тиешбез, яхшылык кылырга тиешбез. Һәм авырлык белән тудырды ди. Моны инде шулай хатын-кызлар гына белә, ничек авырлык белән бала табалар. Һәм баласын 2 ел имезде ди. Безнең инде Куръанда әйтә, Аллаһ Тәгалә инде баланы инде хатын-кыз, әни кеше инде 2 ел күкрәк сөте белән имезергә тиеш инде. Һәм кешегә ди, һәм шуша ата-анаңга да инде, миңа да ди, шөкер итте, рәхмәтле булды. Аллаһ та әмер әйтә, Аллаһ Тәгаләгә без рәхмәтле булырга тиешбез һәм әти-әнигә. Чөнки кайтасы урыныгыз миңа ди, Аллаһ Тәгалә. Һәм шулай Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр ата-анаң сине гыйлемең булмаган нәрсәләр белән миңа тиңдәшлек кылырга өндәсәләр ди, ул вакытта аларга буйсынма ди. Менә нәрсә ди? Башта Аллаһ Тәгалә аңлатты. Әти-әнинең сүзен тыңлагыз. Ни өчен тыңларга тиешбез? Чөнки заифлек өстенә заифлек, авырлык белән ана карнында йөртте, аннан соң авырлык белән тудырды, 2 ел инде күкрәк сөтен имезде. Һәм шөкер ит диде, рәхмәтеңне белдер диде миңа ата-анаңа. Аннан соң инде нәрсә диде? Әмма ләкин шулай да, шундый изгелекләр кылып та ата-анаң сиңа дингә каршы, Аллаһ Тәгаләдән башка бүтән иләһкә табынырга яки диннең кануннарын бозырга чакырса ди, нәрсә ди? Аларга буйсынма ди. Ләкин ди, дөньяда аларга яхшылык тарафыннан юлдаш булды. Һәм миңа ялваручының юлына керде. Ягъни нәрсә дигән сүз? Дөньяда, дөнья эшләрендә теге динебезгә каршы булмаган, гынах булмаган гамәлләрдә без аларны тыңларга, аларга инде ярдәм итәргә тырышырга тиешбез. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Имам Ахмад Муснад җыентында килә торган хадистә, ла таата ли махлуқин фи маъсиятил халиқ диде. Нәрсә дигән сүз бу? Халиқка, ягъни барлыкка китерүче, Аллаһ Тәгаләгә каршы эшләрдә ди, махлуқка, ягъни барлыкка китергән. Без тенебез махлуқлар, кешеләр, име? Бар ителгән махлуқлар без. Махлуқка буйсыну юк ди. Нәрсә дигән сүз? Аллаһ Тәгалә бар итүче, без бар булган кешеләр. Һәм безгә әти-әниләребез инде гынахлы куша икән, без инде моңа буйсынырга тиеш түгелбез. Чөнки әти-әнине дә кем барлыкка китергән? Аллаһ Тәгалә. Без менә бу әмерләрдә Аллаһтан әмерен үстен куярга тиешбез. Шуңа күрә бер кайчан да инде гынахлы эштә әти-әнинең сүзен тыңларга ярамый. Калган гынахсыз изге гамәлләрдә без аларны һәр вакытта тыңларга тиешбез. Әгәр дә әти-әни әйтә икән, кайт булыш, без кайтырга, булышырга тиешбез. Анда әти-әни әйтә икән, миңа шундый, мәсәлән, анда кибеттән ипи алып кайт бирде. Без инде тыңларга тиешбез, буйсынырга тиешбез. Әти-әни әйтә икән, кайтып бәрәңгене ал, без кайтып бәрәңгене алырга тиешбез. Әти-әни әйтә икән, кайтып карларны чистарт, без кайтып карларны чистартырга тиешбез. Шуңа күрә менә мондый изге гамәлләрдә динебезгә каршы килмәгән. Без инде һичшиксез мөлай матур сүзләр генә әйтеп, аларның сүзен тыңларга тиешбез инде.
Күрә, менә узын сүзнең кыскасы, гөнаһлы эшләрдә һич кемгә, хәтта әти-әнигә дә итагать итәргә ярамый. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән дә сорагач, бер кеше килә дә зур гөнаһларны санап күрсәт дигәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, зур гөнаһларның да иң зурлары ди, зур гөнаһларның да иң зурлары ди, нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу, ягъни бүтән бер илаһка табыну, бүтән бер илаһны Аллаһ белән тиң күрү. Икенче урында нәрсә? Хаксыз кеше үтерү һәм инде ата-ананы рәнҗетү, ата-ананы тыңламау, ата-анага инде итагать итмәү. Һәм инде ялган шаһадәт бирү. Бу Бухари җыентыгында килә торган сахих хадис. Бу зур гөнаһларның да иң зурлары диде. Һәм икенче хадисендә әйтте, Тирмизи җыентыгында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Рида Аллаһи фи рида валидти ва сахатуллаһи фи сахатил валидти." Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы ди, ата-ананың ризалыгында ди. Әгәр дә ата-ана баласыннан риза икән, шулай булгач, Аллаһ Тәгалә дә шушы баладан инде риза була. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгаләнең инде дәвам итеп әйтә, Аллаһ Тәгаләнең ачуы ди, ата-ананың ачуында ди. Әгәр дә ата-ана баласына ачулы икән, бу ата Аллаһ Тәгаләнең дә бу балага инде ачуы төшә, ачулы була. Әмма ләкин тагын бер искәртеп әйтәбез инде, бу инде мәсәлән, әти-әни бер гөнаһлы эш кушты икән балага, мәсәлән, намаз укымады, әмма ләкин баласы намаз укый. Һәм әти-әни риза түгел ди мондый баладан, дин тотканга. Бу вакытта Аллаһ Тәгалә дә моннан риза булмыймы? Юк, бу вакытта Аллаһ Тәгаләннән риза була, чөнки ул аның әмерен үти. Бу вакытта инде бунда бу туры килмәй. Ни өчен дигәндә, әти-әнинең ачуы яки әти-әнинең ризалыгы шушы шәригать дин кысаларында гына була. Әгәр дә дин өндәгән хәерле эшләрдә инде бала эшләми икән, әти-әнинең ачуы чыга икән, бу вакытта Аллаһтан ачуы чыга инде. Әгәр дә инде гөнаһлы гамәлләрдә ата-ананың ачуы чыга икән, бу вакытта Аллаһ Тәгаләнең ачуы чыкмый. Киресенчә инде Аллаһ Тәгаләннән риза була, чөнки ул аның үз риза булган гамәлләрен генә эшләде. Һәм шулай без әйткән идек бит, әнинең инде атага караганда дәрәҗәсе зуррак дип, моңа инде дәлил китерәбез. Бухари җыентыгында килә торган хадис. Бер сахаба, Аллаһ Тәгалә аннан разый булсын, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килә, "Эй Аллаһның илчесе", ди, "кешеләрдән изгелек кылуга ди, кем иң каты лаеклы ди? Ягъни иң яхшы мөнәсәбәткә, иң каты ихтирамга, хөрмәткә кем лаеклы ди?" Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? "Әниең ди." Аннары кем соң ди? "Әниең ди." Аннан соң кем ди? "Әниең ди." Аннан соң кем ди? "Әтиең ди." Менә 3 тапкырга әнинең дәрәҗәсе инде өстенрәк, күбрәк әтинекенә караганда инде. Инде моның сәбәпләрен без аңлаттык, һәм инде дәлил генә китерәсе калган. Менә бу хадис инде дәлил булып тора. Һәм шулай ук Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм икенче бер хадисендә әйтә, "Җәннәткә кирмәс ди, кемнәр ди һәм санат китә. Ата-анасына карышкан, тыңламаган кеше. Әти-әнин рәнҗетә икән, аны ихтирам итми, аны тыңламый икән, җәннәткә кирмәс ди." Менә бу шулай дәлил булып тора зур гөнаһлардан булуына. Һәм кешеләргә изгелек кылса, шуны исләренә төшереп йөргән кеше. Ягъни бар бит кешеләр, кешегә яхшылык эшли, һәм инде һаман исенә төшереп тора. Менә мин сиңа теге вакытта булышкан идем, менә шул вакытта мин сиңа әҗәткә биреп торган идем, менә шул авыр хәлеңдә мин сиңа акча биргән идем, менә шул вакытта мин сиңа алып кайтып биргән идем дип, һаман аңа кылган, кешегә кылган изгелекне искә төшереп йөри. Һәм шулай менә мондый кеше инде җәннәткә кирмәс ди. Ни өчен? Чөнки мусульман кешесе ни генә изгелек кылмасын, ул аны Аллаһ ризалыгы өчен кылып онытырга тиеш. Кешенең исенә төшереп йөрергә тиеш түгел. Изгелек кылды икән, ул аны инде онытып, мин Аллаһ ризалыгы өчен эшләдем дип, кешегә исенә төшерергә тиеш түгел. Чөнки безнең гамәлләребез ихластан Аллаһның инде ризалыгын өмет итеп кенә эшләнергә тиеш инде. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай Бухари җыентыгында килә торган сахих хадисендә әйтә, шулай бер бәдәви
бидуин диләр инде рус телендә инде, бәдәви килә дә, я Расулуллах ди, зур гөнаһларның төрләрен санап күрсәтә әле ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, иң беренче, иң куркынычы ди, зур гөнаһларның ди, Аллаһка тиңдәшлек кылу. Аннан соң нинди ди? Ата-ананы рәнҗетү ди. Менә күрәсезме, менә монда иң беренче Аллаһның хакы бара име? Аллаһка тиңдәшлек кылма. Аллаһның хакыннан соң инде әти-әни хакы бара. Монда галимнәр әйтә, шушы Аллаһ хакына Пәйгамбәрбез хакы да кергән диләр инде. Шуңа күрә менә бу Аллаһ хакыннан соң, менә бу аятларда күрдек, хадисләрдә, нәрсә? Сразу уже русча әйтсәк инде әти-әни хакы бара инде. Аннан соң нинди? Аллаһ белән ант итеп ялгандау ди. Шул зур гына, мәсәлән, берәр кеше берәр гамәлдә, мәсәлән, берәр гамәлне эшләмәде, әмма ләкин эшләдем дип ялганды, һәм шушы ялганган вакытта дәлилли Аллаһ белән ант итеп. Мәсәлән, бер җиргә бармаган ул, әмма ләкин валлаһи, Аллаһ белән ант итәм, мин анда бардым, мин анда булдым ди. Менә мондый кеше ди, шулай ук зур гөнаһлы ди. Чөнки бийек Аллаһы Тәгалә белән, шундый бийек зат белән ул ант итеп ялганлый. Күрә, ялганлау булай да гөнаһ. Әмма ләкин тагын да зурырак гөнаһка ия була ул, әгәр дә Аллаһ белән ант иткән булса. Шуңа күрә менә бу зур гөнаһлардан санала, Аллаһ белән инде ант итеп ялганлау. Һәм Муснад Имам Ахмад җыентында килә торган икенче хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, нинди генә гөнаһ булмасын ди, Аллаһы Тәгалә кыямәт көненә хәтле ди, аларның җәзасын кичектереп тора ди. Кеше гөнаһлар кыла бит инде, нинди генә төр гөнаһ кылмасын ди, кыямәт көненә хәтле кичектерә ди, калдырып тора ди моның җәзасын ди. Әмма дә ләкин ди, әти-әнигә карышкан, тыңламаган кеше, әти-әнине рәнҗеткән кешенең ди, гөнаһын ди, җәзасын ди ашыктыра ди. Ягъни бу дөньяда ди җәзасын бирә ди ул кешегә ди. Мәкрә кем әти-әнине рәнҗетә, кем аларның сүзен тыңламый, кемнән әти-әни риза булмый икән ди, бу дөньяда ук аның җәзасын ашыктыра ди. Бу дөньяда ук аның җәзасын бирә ди. Һәм Муслим риваятендә килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Аллаһы Тәгалә ди ләгънәт кыла ди шундый кешегә ди, кем ата-анасын рәнҗетә ди. Кем әти-әнисен рәнҗетә, аны инде изге яхшы гамәлләрдә тыңламый икән, буйсынмый икән, хөрмәт итмәй икән, Аллаһ Тәгалә мондый кешене ләгънәт кыла ди. Аллаһның ләгънәтенә дучар булу, бу инде бик куркыныч. Аллаһ сакласын инде. Моны аңлатып та торасы юк инде. Нинди куркыныч хәлдә була бу кеше. Шуңа күрә моны инде безгә инде аңлатырга, кешеләрне кисәтергә кирәк. Әгәр дә инде күрәбез икән, ягъни ихтирамсызлыкны, Аллаһның ләгънәтендә булмас өчен моннан сакланырга кирәк. Һәм Муслим җыентында килә торган сахих хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, хурлык булсын ди шул кешегә ди, һәм тагын кабатлый, хурлык булсын ди шул кешегә ди, 3 тапкыр кабатлый, хурлык булсын ди шул кешегә ди, әгәр ата-анасы икесе дә ди, яки берсе ди, аның янында картлыкка ирешеп тә ди, иҗмахка кермәсә ди. Әгәр дә ни өчен картлыкка ирешеп тә, чөнки картлыкка ирешкәч, нәрсә дидек без? Әти-әни бигрәк тә каты ярдәмгә мохтаҗ, шулаймы? Аны йөртергә кирәк, аны ашатырга кирәк, аны юындырга кирәк, аңа дарулар алып кайтып торырга кирәк, аны больниска йөртергә кирәк. Гел аны баланы караган кебек карап торырга кирәк. Ничек инде әти-әни сине карап үстерде бала чагында? Картайгач инде шушы карт кеше балага әйләнә, киресенчә инде баласы аны баланы тәрбияләгән кебек тәрбияләргә карап торырга тиеш. Һәм шушы картлыкка җитеп тә инде әгәр дә инде ул җмахка керми икән ди, карт әти-әнисен карап инде хурлык булсын ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм бер галим дә әйткән, әти-әнигә изгелек кылу сәбәпле ди, Аллаһ Тәгалә ди кешенең тормышына бәрәкәт бирә ди. Һәм ди, нишли ди, әгәр дә кеше әти-әнисен тыңлый икән, хөрмәт итә икән, итагать итә икән, сүзләрен тыңлый икән, Аллаһ Тәгалә аңа шундый ук бала бирәчәк ди, аның үзенең сүзен тыңлый торган, аны ихтирам итә торган, аңа инде итагать итә торган, үзенә дә шундый бала бирә икән ди. Һәм инде киресе булса инде, киресе булачак инде. Әгәр дә инде әти-әнине тыңламый икән, аның тормышыннан бәрәкәтне ала ди, һәм инде аңа да ди, шундый ук бала бирә ди, аның сүзен тыңламый торган, аны рәнҗетә торган, аны ихтирам итми торган инде, һәм инде аңа карыша торган инде.
Бу бер галимнең инде фикере, шушы теге хадисләргә, аятләргә карап инде шундый теге нәтиҗә ясаган инде. Һәм шуңа күрә менә без әти-әниләрне инде исән чакта да инде аларга инде изгелек кылырга, аларга инде кешебездән килгәнчә, тәҗрибәбез булганча, гыйлемебез булганча ничек итеп ярдәм итәләбез, шулай итеп инде ярдәм итәргә тырышырга тиешбез инде. Һәм инде үлгән булсалар да аларны инде дугадан калдырмаска тиешбез. Һәм инде дуганы инде без әти-әнигә исән чакта да, үлгән чакта да кылырга тиешбез. Ничек дидек? Эй Раббым бер Аллаһ, ничек безне әти-әни тәрбияләде, аларга рәхимле булсаң иде дип. Эй Раббым бер Аллаһ, әти-әнине кичерсәң иде дип. Әгәр дә инде диндә булмаса, аларга инде тәүфик хидаят сорарга тиешбез. Һәм галимнәр әйтә, әгәр дә әти-әниләр дә теге диндә булмаса, дингә каршы булсалар да, аларга инде дорфалык белән, катылык белән җавап бирергә тиеш түгелбез. Ә мулаим гына, матур гына инде җавап бирергә, аңлатырга тырышырга тиешбез инде. Шуңа күрә әти-әни исән булса да, үлгән булсалар да инде аларга һәр вакытта да дугада булырга кирәк. Һәм мәсәлән инде бик күп изгелекләр кылып була, кайбер кеше әйтә, әти-әнием үлде ди, аларга ни изгелекләр кылып була, иң хәерлесе нәрсә дик, дуга дидек. Һәм алар исеменнән садака биреп була. Әгәр дә алар хаҗ кылмаган булса, гомра кылмаган булса, алар исеменнән хаҗга, гомрага барып була. Әти-әниләрнең туганнары исән булса, шулай ук аларның хәлен белеп, шулай ук Аллаһ Тәгалә инде әти-әниеңә изгелек кылган кебек әҗер савап бирә. Чөнки мәсәлән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әниеңнән соң теге шундый хөрмәткә лаекка ди, әниеңнең инде апасы лаеклы ди инде. Әгәр дә инде әти-әни, мәсәлән, әним анда үлеп киткән булса, апасы мәсәлән исән калган булса, яки бер туган сеңлесе, сиңа апа була инде бәрбер. Менә алар да иң беренче чиратта инде хөрмәткә лаеклы инде, шул дәрәҗәдә була ди. Аларга хөрмәт күрсәтү инде. Шуңа күрә менә без һәр вакытта да әти-әниләрдә дугада булып, аларга изгелек кылуда инде омтылырга, һәм инде калганнарда шуңа өндәргә тиешбез инде. Кызганычка каршы менә хәзерге көндә инде вагызның башында әйткәнчә, әзрәк инде мохит үзгәрде. Хәзер инде картаймыш көнендә дә әти-әни балага ярдәм итәргә омтыла. Әмма ләкин бала үскәч инде ул тырышырга тиеш киресенчә инде үзенең олы әниләренә ярдәм итәргә. Булыша алганча инде. Анда акча белән манда, берәр эш белән манда, хәтта берәр матур сүз белән генә булса да, яки кайтып хәлләрен белү булса да инде. Хәзерге көндә инде кайтып әти-әнинең хәлен белү дә инде бик шундый зур нәрсәгә әйләнде инде. Яки анда еллар буе кайтмаска мөмкиннәр, айлар буе кайтсалар да инде кирәк вакытында гына. Әмма ләкин инде баласы тырышырга тиеш, булдыра алганча һәр вакытта да кайтып, әти-әнисенең хәлен белеп инде кайтып булмаса шалтыратып булмаса телефоннар бар инде, WhatsApp-тан язып булса да, ничек кенә булмаса әти-әниләрнең хәлләрен белеп инде аларга булышып, ярдәмләшеп яшәргә тиеш инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә дә тәүфик, хидаят бирсен, әти-әнинең ризалыгын алырга, аларга ярдәм итеп, дугалар кылып инде, кемнең инде әти-әнисе бу дөньядан киткән, аларга инде дугалар кылып, алар исеменнән инде садакалар биреп, алар исеменнән бүтән төрле изгелекләр кылып инде Аллаһ Тәгаләнең инде ризалыгына ирешеп, һәм инде әти-аналарыбыз да бездән риза булып, җәннәтләренә бергә кереп, Фирдәүс җәннәтенә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.